Сүз илатырга, сүз илмайтырга сәләтле. Бүгенге кунагыбыз белән безнең инде күптән аралашканыбыз юк. Шуңа күрә сөйләшер сүзләребез шактый җыелды. Без аны рәхәтләнеп тыңларга әзер. Исәнмесез? Сез ТНТ телеканалында сөйләшергә кирәк тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Ә кунагыбыз сез яраткан Татарстанның атказанган артисты Илсия Бәдретдинова. Sarılar, dostlar ayda tutlaşıp Elle koşan şıgarıydım Putin var mı çok kaçak Elle koşan şıgarıydım Putin var mı çok kaçak Ellerinde börüksüzdür hamam Estağfirullah bir zaman Ergey bəgirim Eğer bunlar alsan Kişir minetiyle kazanına Anlatsam da sözler gitmez size Kuşaklımda yılım bulanıma Bir haberimde diye Ağlar kötü deriler Nişeşilerim ağlar abim Ağlar su gideriler Benim haberimde diye Ağlar kötü deriler Nişeşilerim ağlar abim Ağlar su gideriler Karandaşım kitabım Uzdu gitti yıllarım Defterim kantinalım Sağ buluruz dostlarım Karandaşım kitabım Uzdu gitti yıllarım Defterim kantinalım Sağ buluruz dostlarım Жарылым қайшақ Болмаса да Хишібір тыңлар кішім Өз тауышымны ишітуді Кирәк күңел үшін Жарылым қайшақ Болмаса да Хишібір тыңлар кішім Өз тауышымны ишітуді Кирәк күңел үшін Илсия апа, исәнмесез? Шатбыз сезне күрергә, бөтен командабыз белән бергә. Рәхмәт тыгыз графигыгызда вакыт табуыгызга, 20 еллык зур юбилей алдында шактый күп эшләр эшләп йөргән вакытта килүегезгә һәм моннан нәкъ 6 ел элек без яздырган сезнең белән интервью. Шул гадәтен дәвам итеп, кәеф истәп, матурлык эзләп бүгенге көндә сезгә әлеге чәчәк белән итүдән башлысы килә. Ак йолдыз дип аталган безнең партнерыбыз, милли партнерыбыздан. Исеме матур. Татарча милли үзебезчә. Шуның өчен әйтәм дә, андый фирмаларга хөрмәт зур. Ниндидер теге мөгезле исемнәр түгел, ә үзебезчә матур. Татарча дигән. Аңлашылып тора иде. Илсия апа, кабатлана мин димме, 20 еллык юбилей сезнең. Бик зур эшләр эшләп йөргәнегезне беләм. Ничек әзерләнү этабы, гастрольләргә чыгып китәсез, зур юллар көтә. Ничек яшәп ята төркем? Башладык. Аллага тапшырып башладык. 20 ел вакыт узып киткән. Шуша 20 ел эчендә халык тарафыннан кабул иткән барлык популяр дип саналган җырларны туплап, ул бик озын программа килеп чыкты. Беренче концертны койдык та ах иттек. Моны кыскартырга кирәк, моны хәтлек булмый инде бу дип. Бер җирендә төшереп калдыра торган да түгел. Иң-иңнәрен генә сайлап ясадык программаны. Аллага тапшырдык. Алдагысын кем белгән. Бәлки аларны попури итеп, шуннан да кайсын аласың, берсе калгач үткәләр. Кайберләрен шулай иттек. Кайберләрен менә 5-6 җырның берәр генә куплетны берләштереп попурилар ясадык. Сезнең программа 20 ел дип аталаймы? Мин интервьюга әзерләнгән Австралиянең дәвамы нәрсә икән соң диләр. Менә синең күңелең нәрсә ди шул Лилия. Сезнең белән? Бик әйбәт, син бик итәгатьле, тәртипле ханым. Рәхмәт. Аның күңелдә бүтән версияләре дә бар, аларның да дөрестлеге бар. Кем үзенә ничек күрә, шулай дәвам итеп куя инде. Ансына хак.
Аңлашылды. Илсия апа, сіз менә һәр вакыт шундай менә уйландыра, әзгенә төрттүрә торган программалар ясарга яратасыз бит инде. Узган программаларның берсе Ат казанмаган дип атала иде. Һәм әлеге программа белән Рәсәйне иңен буен җыйнап концертлар үткәреп чыккач, ниһаять сезгә Ат казанган исеме бирелде. Сез ничек кабул иттегез? Шулай дип әйттеләр инде, сен тиге сорап алдың дип. Сен мине яхшы белгән кеше буларак, тиге минем анарга карашны аңлыйсыңдыр инде. Сорап алу түгел, мин гомумән бу әйбердән әзгенә тиге елмайыбрак ясалган программа иде ул. Йөреп чыктык, миңа тиге күп сораулар бирделәр, син нигә менә үзеңне тиге үзәккә куеп, сине сөйләсеннәр өчен куйдыңмы дип әйтәм, по факту. Менә кемдер ат казанган, ул чыгара Татарстанның ат казанган артисты фәлән. Мин әйтәм, Татарстанның ат казанмаган артисты фәлән дип чыгарам. По факту гына дип. Кызык өчен генә куелган, но күптән түгел генә инде зурлап президент үзе тапшырды миңа бу дәүләт исемен. Әгәр дә эшемне бәяләп биргәннәр икән, рәхмәттән башка бүтән берәр әйтәсем килмәде ле. Халкыма рәхмәт, мине җырчы иттереп тоткан тамашачыларга рәхмәт. Алар булмаса, теге бирделәр диде, бирмәделәр ни ул исемне. Җырлар турында инде әлбәттә бөтен сорауларда шул тирәдә әйләнер. Җырлар менә сез үзгәргән саен җырлар да үзгәреп торды. Һәм бер интервьюларның берсендә сез әйткән идегез, менә элек башкарган җырларым инде автор хокуклары буенча, булса интермоментлар буенча мин аларны башкара алмыйм. Шуңа күрә мин мәҗбүрмен, телим теләм, тагын яңа җырларында эшләргә, эшкәртергә дип. Бу бик күптән булган интервью. Хәзер берәм сарам булса да әзмәс килеп керә башлады. Беренче этаптагы җырлар, әле яңа гына, мәсәлән, интернет челтәренә чыгардыгыз, шулай җырлар. Яңартып чыгардык теге заманнарда Илфак тарафыннан язылган җыр, көйдә сүзләре дә Илфакныкы мәрхүм. Яңартып быелгы программага керттек, чөнки 20 еллык ниндидер иҗатның бәләкәй генә бер теге үзенә күрә нәтиҗә чыгара торган юбилей программасында Илфакның җырларыннан башка, Илфакның исеменнән башка гомумән күз алдына китергә дә мөмкин түгел. Илфак мине сәхнәгә чыгарган кеше. Һәм теге кемгәдер ошаса да, кемгәдер ошамаса да, мине ул иҗаттан төшереп калдырып булмый. Һәм Илфакны минем язмыштан, мине Илфакның язмышыннан һәм бергә уртак башлаган бу иҗат язмышыннан ташлап калдырып булмый. Бу тарих, бу факт, моны беренче әйтеп булмый. Һәм керттек, ул җырларны да керттек. Булай теге менә бу иҗатның алмашынуга килгәндә, хәзер Лилия менә чын дөресен әйтәм. Кай чакта име теге 20 ел элек беренче тапкыр сәхнәгә чыккан җырларны тыңлап карыйм да име. Шаккатам. Ничек мин 20 яшьлек авыл баласы, Ходаем тилемиле акылым да булмаган да икән дип уйлап куям. Ничек шуларны чыгып меңләгән кеше алдында җырлап басып торырга, бу бит хәзер сүзең айнан ул җырларны җырласаң, миңа бәлки җырларга иректә бирмәгән булырлар иде дип уйлыйм почакта. Бик нык турга, бик нык тирәнгә кирип язылган җырлар булган икән. Ходайдан бирелгән һәрбер көндә, ишек алдында капка төбендә, утыралар күп белгән әбиләр, дөньядагы хәлләрне сөйлиләр, телләрендә бер үк сүздер һаман, әстәгъфирулла инде заман. Ул җырларның язылу тарихында сезнең дә журналист эшчәнлеге, шул ук Илфак Шигаповның да журналист эшчәнлеге алып бару йогынты ясады микән? Лилия, ул вакытта Илфак миннән 13 яшькә олы бит инде, име? Илфак бик акыллы, бик төпле. Тарихны яхшы белә торган, сәясәтне яхшы аңлый торган. Мин, мәсәлән, хәзер дә сәясәтне яхшы аңлыйм дип әйтә алмыйм. Мин ераграк профессиядә, ләкин кызыксынмыйм һәм әзгенә дә аңламыйм дип әйтү дөрес түгел. Мин һәр даим сайын карап барам bütün каналларны. Һәр бәлки белмим әйтергә дә ярамый, күбесенә ышанмаган очракта да. Мин үзем журналист булып эшләгән кеше буларак, күп кенә гәҗитләр, журналлар, телевидениедән сөйләгән сүзләргә мин ышанмыйм да. Ләкин алай да мин карап барырга тырышам, җилнең кая искәнен. Ул вакытта мин күп очракта аңламыш эшләгәнмен. Илфак минем өчен абыйда, әтидә, укытучымда, иремдә, сөйәркәмдә, бөтенесе бергә. Илфакның һәрбер әйткән сүзе минем өчен закон иде. Һәм мин аңласам да, аңламасам да, аңлаган кыяфәт белән җиткерергә тырыштым күп кенә җырларны. Бу бары шундый җырлар, алар бер тапкырда җырланмаган.
Хәзер мин аларның тарих кая икәннәрен белмим кызганычка каршы. Ләкин мин теге тиле дигәчтендә бөтенләй юк. Юк, мин каршы торып, мин бу җырны җырламыйм. Бу минем фикерем белән бөтенләй тәңгәл килми торган сүзләр. Мин моны җырламыйм дип калдырган җырлар шактый булды ул вакытта да. Әз генә теге үзем кабул иткән, үзем аңларга тырышкан, күпмедер дәрәҗәдә аңлаган җырларны чыгардык. Калганнарын мин килешмәгән җырлар чыкмады. Тумыштан акча яратам, акча мине яратмый. Күпмегенә тырышсам да бер тиенгә дә артмый. Әллә ниләр эшләп барыйм, кесәгә акча тулмый. Минем буя хыяллансам да нигәдер баеп булмый. Булмый булмагач, сабаларда тулмагач. İçmasam birer abıyan Kazanda oturmaгач. Аңлашылды. Менә сез Илфак белән соңрак язмыш сезне кавыштырган булса, инде менә шулай шәхес буларак формалашкан, артист буларак формалашкан Илсия Бәдретдинова белән сез ул җырларны җырлаган булыр идегезме? Хәзер күбесе актуаль түгел. Ләкин бүгенге илдәге вазгыять белән менә бу коронавируслар белән, аннан соңыннан менә бу теге сугышлар дип әйтегән, шул сүзне әйтәсем дә килмиләр. Башка сүз белән алыштырып буламаны. Күңелем яратмый операция дип әйтә. Шулай дип әйтегән, яратмыйм мин ул сүзне. Хәзер Илфакка язырга темалар бик күп булган булыр иде. Кызганычка каршы алай яза торган кешеләр юк бүгенге көндә. Ах дип куям, вау мин әйтәм, чөнки соңгы елларда мин яшермәй әйтәм, иҗат вакытында ниндидер бер теге кризис башланды, язырга темалар калмады. Бөтенләй бер төрле. Илфак җитми. Илфак юк, ул вакытта Илфак исән чагында соңгы елларда бер кризис булды, яңалык юк иде. Хәзер бик күп темалар. Илфак юк. Бәреп әйтә тора. Я бер җире җитеп бетми, я икенче җире. Әйе, аңлата да алмыйм, күп теге эшләп карыйбыз, аңлата алмыйм, чөнки аның өчен тарихны да яхшы белергә кирәк, сәясәтне дә бик яхшы белергә кирәк. Син җөмләңне түгәрәкләп, кешенең күзенә карап, төгәл иттереп, гади иттереп аңлатып бирер өчен тигендә дә, монда да тирәнтен йөзергә кирәк. Шулай. Шулай да менә авторлар белән сезнең гел даими эшли торган авторларыгыз бар. Сез курыкмыйсызмы бу иҗатны бер төрлелеккә алып барыр дип? Һәрбер җырның үзенең дахие була диләр. Композиторларда менә үзең дә сизәсеңдер, алышынып бараймы? Җырчылар алышынып бара. Дулкын композиторлар алышына, шагыйрьләр алышына. Бүгенге көндә минем үзем даими эшли торган авторларым бар һәм мин канәгать. Мине ярты сүздән аңлый торган кешеләрем бар һәм мин моның белән канәгать. Шуның өчен мин үземнең якыннарыма, төркемдәшләргә һәр вакытта һәр даим әйтеп киләм. Әгәр дә мин бик нык кабатлана башлыйм икән, я булмаса үземнең яшемә тәңгәл килмәгән әйберләрне эшләп кылана башлыйм икән, сез минем чабымнан тартыгыз, яме дип. Чөнки күзәтелә, ул эстрадада да күзәтелә. Яшь барган сайын ышкынып китүләр. Һәм син аны үзең күрмәскә мөмкинсең, мин беркемне дә тегегә әйпләп тә әйтмим хәзер. Үзеңә күренми, үзеңә шушылай яхшыдыр кебек, ләкин ул кырыйдан бик сәер һәм мәзәк тоелырга мөмкин. Менә шул вакытта мин гел әйтәм, минем чабымнан тарткалап торыгыз. Берәр фотосессия ясыйм да, берәр җыр язам да, төркемдә без икенче гаиләм җыелышып утырабыз. Мин әйтәм, нормальнымы? Әлегә нормально диләр. Кадерлесе идем кадерлемнең бәхетемнән, язмыш көнләште ялгызлыктан, җаным өшегәндә җылы итеп миңа эндәштең, мин җылыга шундый мохтаҗ идем, арган идем. Йөрәк сагыштан күкрәгеңә
Başım koydum yalgış min genemi Şulay yalgışkan min жылыға Şunday muhtaç idim Argan idi Yürek sağıştan kökregine Başım koydum yalgış min genemi Şulay yalgışkan Kaderімit itip yat yarlardan Аңлауларың тіләп жанымны Қарашларың шундай жылыйды Үндәшүің Шундай ягымлы мин жылыға Шундай мұқтаж идем арган иде Йөрәк сагыштан күкрәгеңә Başım koydum yalgış min genemi Şulay yalgışkan min жылыға Şunday muhtaç idim argan idi Yürek sağıştan kökregine Başım koydum yalgış min genemi Şulay yalgışkan Nazlı endəşəsin Deyiş төсле Күңел erirgə Min сүзләрдән Argan сүзсіз генә Кирәк Кадеремне белергә Min жылыға Шундай muhtaç идем Арган иде Күңел сагыштан Күкрәгеңә Başım koydum yalgış min genemi Şulay yalgışkan min жылыға Şunday muhtaç idi argan idi Yürek sağıştan kökregine Başım koydum yalgış min genemi Şulay yalgışkan kökregine Başım koydum yalgış min genemi Şulay yalgışkan min genemi Şulay yalgışkan Менә коллектив Шабудан тарта дидегез, коллектив икенче гаилә дидегез. Менә коллективта Илсия Бәдретдинова нинди җитәкче. Мин күрәм инде мәсәлән менә анда Исхан белән кызым дип эндәшүегезне, анда башка егет кызларга мөнәсәбәттә. Менә эш вакытында бит төрле моментлар булырга мөмкин. Була. Күбесе миннән яшьләр. Безнең Сергей Викторович кына улы, безнең теге татарда бер матур сүз бар бит, менә безнең әби бисмилла яза иде, монда элеп куяйсыз да нәрсә дияр? Бетти. Бетти. Мен аны шулай дип йөрдем инде. Сергей Викторович безнең төркемнең бетти. Шул теге бөтенебезне улы кеше буларак карап, шунда минем 20 ел эшләгән гитаристым. Һәм мин кулымнан килгәнчә аны барбер үзем белән йөртәм. Ул бик профессиональ гитарист ул. Янымда булса, калганнары яшьләр. Барысы да яшьләр. Миннән күпкә яшьләр бар. Минем улым белән бер яшьлекләр бар. Һәм күп очракта үземне әни күзлегеннән карарга тырышам. Җитәкче буларак кына түгел. Шанс бирергә кирәк дип тә карыйм кайбер очракларда. Кайбер очракларда мин дөресен әйтәм, сәбәп булмаган очракта да сәбәп табып сүгеп тә алам. Бик нык иркенәеп китмәсеннәр әле. Чөнки һәрбер нәрсәнең шамасы булырга тиеш. Әлегә безнең төркемне мин әйтергә дә куркам, күз генә тимәсен. Менә ул төркемдә баланс саклауның сире нәрсәдә дип уйлыйсыз? Гадел булуда. Берсен өстенрәк куеп, икенчесен үпкәләтмәүдә. Премия бирсәм, бөтенесенә дә бирәм.
Берәрсе начарлык эшләсә, бөтенесен бергә сүгән. Сез команда, димәк, менә шушының аркасында бөтенегезгә дә эләгә дип. Карап бетермәгәнсез. Карап бетермәгәнсез. Мин хәтта беләм, аларның безнең тиген, мәсәлән, менә WhatsApp'та үзебезнең уртак чат бар име? Һәм мине кертмәгән үзләренең аерым чатлары да бар икәнен дә беләм. Алар мине белми дип уйлыйлар. Мин беләм. Тегеләр мине сөйләшәләр дигәндә. Миннән тышкына әйттереп бит. Сезгә кемдер сата? Мин беләм. Мин Беренче көн генә яшәмим дөньяда. Беренче көн генә яшәмим өчен. Мин моңа шатланам, Лилия. Чөнки булар ниндидер конфликт булган вакытта да менә шунда тиз-тиз генә үзара бәрешеп алалар да, икенче көнне киләләр, мин берәр сизмәм. Мин дә сизмәгән кыяфәт ясыйм. Алар да миңа сиздермәскә тырышып, мин белми дигән уйда фикердә йөриләр. Бу бик әйбәт. Теге нәрсә булса да миңа зарланып килә башласалар, бик кыен булыр иде. Булар үзара хәл итәләр. Барсы да тәртип. Армия. Армия, политика. Син димәк шулай алдан уйлап атлыйсың һәр адымыңны. Төркемгә яңа кеше килгәндә утыртып аңлатам. Мәсәлән, мин әйтәм, сез генә хаклы булып, бүтәннәр тиле булып бетә алмый инде. Һәрбер кеше башка гаиләдә тәрбияләнгән, башка менталитетта, әле бездә алай гына да түгел. Бездә бик күп милләт вәкилләре һәм дин вәкилләре күз алдына китерәсең, монда гел яраклашып торырга кирәк. Мин әйтәм, сезгә яхшы дип табылган әйбер, мәсәлән, аларның дине өчен һәм аларның милләте өчен бөтенләй кыргый булырга мөмкин. Ул бит сезгә түзә, ә нишләп сез аны кабул итә алмыйсыз дип. Сез дә аның сәерлекләрен кабул итәргә тырышыгыз дип. Аннары җайлашып китә ул. Бик әйбәт, чөнки команданың бер дулкында булуы ул инде күп әйбер турында сөйли. Бигрәк тә иҗат дөньясында. Илсия Бәдретдинова дигәч, купшы, матур, зәвыклы сәхнә костюмнары күз алдына килә. Һәм сез үзегез турында гына түгел, группа турында да инде кайгыртып күренә име эшләгәнегез. Ул сәхнә костюмнары озак туамы? Алар аңлашыла инде кыйммәткә төшәдер, име? Күп еллар буена дизайнер, үземнең дизайнерым белән эшлим. Аны исемен әйтергә ярыймы, юкмы? Беләбез инде без аны әйтегез. Юк, теге реклама дип кисеп калдырмагыз. Юк. Алина Бәдретдинова, ул минем туганым түгел, ләкин туганым кебек якын кешем инде. Хәзер без 7-8 еллар буена бергә эшлибез. Әйткәләшеп тә бетәбез. Ниндидер теге була, спорларда була, чөнки безнең икебез дә бер укытучы укыткан әле. Дизайнерство буенча безнең икебезнең дә укытучыбыз бер. Һәм ул теге төпле кеше буларак, ул миңа гел әйтә, менә шушылай, әгәр дә башкача икән, мин текмим дип. Менә шул вакытта мин уйланып калам. Димәк, аныкы хаклы булырга тиеш. Чөнки менә кырт кисеп, кайбер вакытта теге, Алина, әйдә менә булайрак итикме дигәч, да, булай итеп тә була инде дисә, димәк, әле нормально. Әгәр дә менә ачуланып юк дип әйтә икән, димәк, ул хаклы. Һәркемнең үзенең профессиясе бар. Һәм мин монда теге әтәчләнеп, юк, минемчә булырга тиеш дип, мин андый вакытта профессионалларга да таянам. Ул без бергә эшлибез. Хәзер әйтәм вакытын. Менә мәсәлән, хәзер октябрь аеннан дип әйтгәндә мин яңа программа белән чыгып китәм. Һәм 1 ноябрьдә яңа костюмнар тегеләргә тотына киләсе елга программага. Чөнки ни өчен икәнен аңлатам. Аена 1 күлмәк әзерләнергә мөмкин. Чөнки ул бик авыр. Үзең әйтәсең, менә теге купшы, аның тукымаларын без чит илләрдән кайтартабыз. Әле хәзер ансы да кыенлашты бит әле монда, Лилия. Үлеш. Каяндыр табабыз, кайтартабыз, фурнитураларын кайтартабыз. Һәм ай сайын 1 күлмәк тегелеп бара. Концертта, менә мәсәлән, быелгы концерт программасында минем 12 костюм, 12 күлмәк алышына, төркемнеке 5 тапкыр алышына. Төркемдә алар яңадан 13 кеше. Аларның һәрберсен әзерләргә кирәк. Аны теге концертка 2 атна калагына әзерләп булмый. Минем җырларда ноябрь аеннан киләсе елгы программа минем эшләнә башлый. Һәм костюмнар да шулай ук. Һәм сәхнә бизәлеше дә шулай ук. Аңлашылай. Һәм гомумән бу сферада әле белгечләр җитмәү бик зур кытлык. Нык. Шоу-бизнесны профессиональ дәрәҗәдә алып барыр өчен артистларга шактый катлаулы бирелә. Чөнки менә шул ук оештыру эшләре, зур фестивальләргә тотынсаң да, аны алдан тотынмасаң, барып җитеп булмый. Әле ул 1 ел алдан тотынсаң да булмый, Лилия, чөнки аның чынлапта специалистлары юк. Табып булмый. Менә әйтәләр теге, татар эстрадасы.
ашу килә белсәң, нәрсә дигән сүз ул? Инде татар эстрадасы. Татар эстрадасы бүгенге көндә бик югары дәрәҗәдә эшли торган эстрада. Сәхнә бизәлешедә, киемнәрдә, музыкантларда, концертны сценарийлар һәм башкалар шундый бер дәрәҗәгә чыктык хәзер. Халыкны шаккатырам дип, бу бик яхшы. Артистлар берсеннән-берсе уздырып яңа программа эшлиләр. Үзенә дәлилләр өчен, коллегаларына дәлилләр өчен, халыкка бүтән коллегаларына үзенә дәлилләп яхшы программа күрсәтәм дип эшли, нәтиҗәдә менә дигән концерт тамашачыларга күрсәтелә. Нәтиҗәдә тамашачы аза. Төшеп калмыйм дип тырыша, яңа продукция бирә, ансы да бар Лилия, син хаклы. Тамашачылар кайбер вакытта бик каты теге күңелгә тие. Менә мәсәлән, билет бәясен дә 700 сум дип индейме? Бик кыйбат сезнең билетыгыз, 700 тәңкәлек түгел. Тутырып әйтәсе килә белсәң. Сметаны чыгарып әйтәсе киләме? Мин мәсәлән хәзер әйтәм үземнең концерт директорыма Гүзәл Аликовнага, син мен әйтәм миңа валны күрсәтмә. Син миңа күпме калганын гына күрсәт, чөнки аңны югалтып егылырга мөмкин. Андагы минус, арендасы, бензины, администрация, группа, ашатырга, гостиница, аранжировка, футаж, китте. И калмады. Халык тарафыннан ул әзгенән башкачарак кабул ителә. Ничек иде, алар бит аны тулысынча саныйлар. Менә 1000 урынлык зал, алар билетны тапкырыйлар да. Менә сиңа күпме акча эшләде дип. Ул алай түгел. Ул бик алай түгел ул. Шуннан, инде ансы билгеле оештыру эшендә эшләгән кеше булар. Назарланасы килми Лилия. Мин үлеп яратам бу эшемне. Кайбер вакытта без менә репетиционный концертлар белән чыгып китәбез анда, әйме? Теге хәйрия концертлары башкасы, мин беләм, акча кирмәячәген белеп барам мин. Бәләкәй заллар була. Мин группага бүлеп бирәм дә, акча калмый. Мин бит аны белеп барам. Ул вакытта да үлеп яратам эшемне. Гаҗәпләнеп торырлык, йодрык кадәрле йөрәктә, тау кадәрле горурлык, йодрык кадәрле йөрәктә, диңгез кадәр кирелек, язмышларга кул селтәрлек, дала кадәр тилелек. Шул йөрәктә сиңа урын, бергәләп янсак кына, тау кадәрле горурлыкны, диңгез чаклы кирәлекне, дала кадәр тилелекне күтәрә алсаң гына. Шул йөрәктә сиңа урын, бергәләп янсак кына, тау кадәрле горурлыкны, диңгез чаклы кирәлекне, дала кадәр тилелекне күтәрә алсаң гына. Кыя ташны көлгә изеп, җилгә очырган чагым, чарасызлык кочагына,
Ярсып ташланган чагым Йодрык кадәрле йөрәктә Сыйыша алмый горурлык Акыл һәм хис көрәшенә Гаҗәпләнеп торырлык Шул йөрәктә сиңа урын Бергәләп янсак кына Тау кадәрле горурлыкны Диңгез чаклы кирәлекне Дала кадәр тилелекне Күтәрә алсаң гына Шул йөрәктә сиңа урын Бергәләп янсак кына Тау кадәрле горурлыкны Диңгез чаклы кирәлекне Дала кадәр тилелекне Күтәрә алсаң гына Шул йөрәктә сиңа урын Шул йөрәктә сиңа урын Бергәләп янсак кына Тау кадәрле горурлыкны Диңгез чаклы кирәлекне Дала кадәр тилелекне Күтәрә алсаң гына Дала кадәр тилелекне Күтәрә алсаң гына Сине эшеңне үлеп яратсаң, тамашачы да үлеп ярата, ләкин үлеп ярата торган тамашачы белән бергә 20 ел дәвамында тәки җырларга өйрәнмәде. Инде җырлый белми дип сүкә торган тамашачы да бар. Әлбәттә. Ничек соң 20 ел дәвамында күңелгә тимәдеме әле? Өйрәндем андый сүзләргә. Кабул итәргә. Ой, мин әйтәм, җырлый белеп җырлау, сәхнәләр, заллар җыю, ул әле бер нәрсә Лилия. Менә син җырлый белмәгән кинә 20 ел буена артист булып йөреп кара. Менә бусы икенче әйбер. Мин булай дип уйлыйм, безнең татарда гомумән бөтенебездә җырлый торган булып туабыз. Тумыштан мин әйтәм, җырчы булып туабыз да, аннан кемдер акыллырак була да бүтән профессиягә китә үсә төшкәч. Кемдер һаман җырлап йөри. Ә кемдер яңадан җырлап йөри дә шалт акыл килеп керә дә бүтән эшкә күчә, җырчы булган җиреннән. Ә кемгәдер ул акыр гомер буена керми. Мин шулай дим. Мәсәлән, чөнки моның хәтлек теге гайбәтне, сүзне күтәреп, ул морально да бик авыр профессия, физически да бик авыр профессия. Ул кырыйдан караганда гына бик ялтыравыклы кебек. Йокламыйча йөргән төннәрне, акырып елап 5 минуттан елмаеп сәхнәгә чыгып басып 3 сәгать буена 15 сантиметрлы каблукта биеп, соңыннан кирип аякка басып тора алмыйча егылулар һәм башкасы, бу сәхнә артында кала торган әйбер. Һәм моны артистлар әйтергә дә тиеш түгелләр. Менә шулай дип кабул ителә ул. Зарланмагыз. Зарлану түгел, бу чынбарлык. Бу чынлап та шулай һәм кайбер вакытта теге күңелгә тия, безнең профессиягә менә булай итеп кенә караган әйберләр күңелгә тия. Ул тоже профессия. Һәм анарга кирип эшләп карамаган кеше аны аңламый. Алтырны эшләргә кирәк. Әйе, һәм монда теге җырлый белә, җырлый белми дигән әйберне халык хәл итә. Шундый бер зур гына бер организм, халык дип атала торган. Менә аңа синең дәүләт бүләкләрендә кирәк түгел. Аңа синең ниндидер теге күпшылыклар, статуслар бер нәрсә кирәк түгел. Ниндидер белгечләр сүзләре дә кирәк түгел аларга. Алар я кабул итәләр, я кабул итмиләр. Якасыннан билет сатып алалар. Я алмыйлар. Я алмыйлар. Икесенең берсе генә. Әйе. Бушка бирәм дисәң дә килмәскә дә мөмкиннәр. Менә бу безнең артистларның язмышын хәл итә торган зур галиҗәнәп тамашачы. Идеаль бүләк сезнең өчен нәрсә ул? Хатын-кыз буларак, сәхнә кешесе буларак. Билет сатып алып килүдән дә матур гадәт юк. Билетны бушка сораудан да начар гадәт юк. Үләм шундый кешеләргә ачуым килеп. Мин шундый фикердә, әлбәттә. Миңа киләм дә теге Мәсәлән, анда район үзәкләрендә, шәһәрләрендә. Менә безнең администрациягә шуның хәтлек менә билет бирергә тиешсез. Кем әйтте? Нигә мин әйтәм, ала сезнең райондагы иң хәерчеләре шулармы ни соң?
Нишләп инде ул күп балалы йортлардан килеп сатып алалар билетны. Пенсионер әбиләр сатып алалар, студентлар сатып алалар, килеп утыралар. Имеш менә шушы әлбәттә 20-шәр, 50-шәр урын булырга мөмкин. Күз алдына китерәсеңме? Ул килеп туктый 10 миллионлык машина белән һәм миннән пригласительный сорый. Әлбәттә бирәм, Лилия. Бирәм, әгәр дә шәхсән миннән сорасалар, минем әби bütün хәерчеләргә ярдәм итәргә кирәк дип үстерде, синнән калмасын кызым, bütün мохтаҗларга да ярдәм итәргә кирәк дип. Бирәм дә, эшемнән жәллим. Эй, бахыр! Миңа бирергә насыйп итсен. Сиңа балай башка сорарга насыйп итмәсен инде Ходай дия, эшемнән бирәм, елмаям да үземә күрә нәтиҗәләр ясыйм. Операция башланды дип, кибеттән дә бушка әйбер бирергә тотынмадылар, мәсәлән. Эшкә йөрүдән дә туктамады беркемдә. Артистлар туктарга тиеш. Менә ансы бик авыр хәл инде шуннан да. Мин бит беркемне дә көчләп китермим. Алай гына да түгел, мин начарга үгетләмим, мәсәлән. Мин нык булырга үгетлим. Мин бердәм булырга, сабыр булырга, акыллы булырга үгетләп бирим концертларда. Җыелыйк дип, дошманлашмый ярамый алай дип. Моны нишләтәсең? Безнең профессиябез шундый. Түзәргә кирәк. Менә кызыл помадаңны быйсың да, ялтыравыклы күлмәгеңне киесең дә, башыңны күтәрәсең дә, дөнья йөзендәге иң бәхетле кеше кебек сәхнәгә чыгып китәсең дә, 3 сәгать буена елмаеп, иң бәхетле кеше ролен уйнап керәсең. Синең күңелеңдә нәрсә бар икәнен, синең физический халәтең нинди икәнен, кемгә кирәк синең күңелең халәте? Син артист. Бу артистларның язмышы. Бер яктан караганда әйе, ләкин икенче яктан караганда бәлки ихласрак булсак, ничек бар шулай сөйләсәк, бәлки аның кадәр үк каты бәрелмәс тә иде тамашачы. Нәрсә сөйләргә? Кешедән начарлык күрәсе килә икән кешенең. Теләсә нинди сәбәп табып барбыр начарлык күрәчәк. Әйе. Аңламаган кешегә аңлатудан мин инде хәзер яшем бара бит инде әкренле. Мин дә 40-ның тиягына чыккан хатын, хәзер теге кемгәдер нәрсәләр исбатлап, дәлилләп, тилереп утырасы килми Лилия. Мин күп әйбергә комментарийда язмыйм, аңлатмыйм да. Миңа яза тора, ай, дим дә үтеп китәм. Ярар дип. Акыллылары аңлый аны. Кайшландыгыз инде. Кайшланды. Күңел халәте, физик халәт дигәннән урынлы булыр микән? Шундай мәгълүмат бар. Илсия апа, сез хәзер тикшеренү үтәсез һәм анализлар көтәсез дип. Әгәр дә сез кирәкмисез икән, без буны тапшыруга кертмәячәкбез. Сезнең әз генә комментарийларыгызны беләсебез килә, чөнки яшерер нәрсәм юк. Катлаулы диагноз турында сүз бара. Лилия, яшерер нәрсәм юк һәм бу сорауны бирәчәгеңне көттем дә. Яшермим, әйе, миңа да мин күптән түгел генә операция кичердем. Бәлки теге аңлаганнар өчен аңнарлар, бүгенге көндә мин гистология үтәм. Һәм бу бик авыр шир турында бара сүз. Ләкин мин теге сиздерәсем дә килмәде, беләсем дә килмәде. Бар да тәртиптә мин яшәвем дәвам итәм, мин иҗатымны дәвам итәм. Кемгә күпме бирелгәнен беркем дә белми. Мин елап ятудан беркемгә дә файда юк. Һәркемнең эчендә нәрсәдер бар. Тормыш дәвам итә. Тормыш дәвам итә. Барысы да әле Алла бирсә яхшы булыр дип. Шуңа өметләнәбез. Ышанырга кирәк, чөнки ышаныч әйтәләр бит, ак чәчәкләр романында бары тик терелә алган, бары тик ышанган һәм терелергә теләгән кешене терелә дип. Мин үземә бик еш кына әйтәм инде шул сүзләрне. Аннан соң шулай ук сезнең тормышта булган авыр момент узган елда инде сез апагызны югалттыгыз. Сез 3-1 туган, апагызның китүе инде аңлашыла зур трагедия булгандыр гаиләгез өчен. Ничек җиңдегез һәм бүгенге көндә туганнар белән мөнәсәбәтләрегез ничек? Бар да исән саулармы? Лилия, монда минем апайның да исеме Лилия, мәрхүм булган апайның. Мин инде хәзер югалтулар шуның кадәрле күп булды тормышта. Мин берсеннән айнып бетә алмыйм, икенчесе килеп китеп бара. Елларга уйлап ятырга да өлгерми башладым буга инде хәзер. Бүтән нәрсәне дә салкын акыл белән кырыс иттереп кабул итәргә өйрәнәсең икән. Безнең әби әйтә, теге әз аптыраган көлә, күп юк, әз аптыраган елый, күп аптыраган көлә дип. Апай китеп барды 50 яшендә. Шибәр, акыллы. Мин менә хәзер һәркемнең дә әлбәттә туганы, апасы үзенә якын була, әйме? Ул бит аның туганы. Мин менә аның өстенә булай дип тә әйтерим. Үз гомерендә 50 яшенә җитеп,
bir тапкырда шампанскийда ішіп қарамаған кіші. Жизнәйгә кияүгә чыгып, гомерендә bir ират, 2 менә дигән бала үстерделәр. Баштан жизнәй китеп барды, аның артыннан апай китеп барды. Әлбәттә бик авыр нәрсә безнең гаилә өчен. Да киттеләр. Минем хәзер бер туганнардан Люция апам калды, бердән-бер апам калды. Сен сау гына була күрсен, югалтулар күбрәк булган сайын, тормышның кадерендә, туганнарның кадерендә яхшырак аңлый башлыйсың. Күптән түгел генә укыдым бер мисал, урынлы булса, хәзер тиз генә кыска гына әйтеп сөйләп китәм. Авыл эчендә яшәгән бер ират һәм аның малае булган. Хатыны булмагандыр инде күрәсең. Атлары булган, бердән-бер ат, буларның гаиләләрен тәэмин итә торган, ашата торган. Бер көнне буларның атлары югала. Бөтен авыл белән җыелалар да, "Эй, Ходаем, менә хәзер ничек ачтан үлерсез инде, атыңны югалды бит инде", кайгыралар. Бу ират салкын гына йөрәк белән бәлки ди. Бәлки, шулайдыр. Икенче көнне тигенең аты 47 ат ияртеп кирдән кайта авылга. Бөтен авыл җыела, "Ой, бу бит әйбәт булган икән, кара, синең хәзер 8 атың бар. Кара ничек әйбәт булган, әйме" дип. Бәлки ди. Теге ират әйтә, "Әйе, бәлки" ди. Эмоцияларсыз гына. Өченче көнне моның малае 40 атка утыра да аягын сындыра. Тагын бөтен авыл җыела. "Ой, бу начар булган икән, бу атларның sizning гаиләгә килүе менә малаең аягын сындырды". "Әйе, бәлки" ди. 4нче көнне сугышка җыярга киләләр. Бөтен авылдагы җегетләрне алып китәләр, моның малаеның аягы сынык. "Син бер нәрсә кирәкмисең" дип малаен калдыралар. Тагын бөтен авыл җыела. "Бу бит шатлыкка булган икән, каралы син", "Бәлки" ди. Моның морале нәрсәдә? Бөтен нәрсәне дә аяк акыл белән кабул итәргә кирәк. Гел генә начар булып бетми. Һәрбер начарлыктан соң яхшылык килә. Һәрбер яхшылыктан соң ниндидер авырлык килә, җиңеллектән соң авырлык килә. Һәм моны ниндидер теге истерикаларсыз кабул итә белергә генә кирәк. Шәшрәп чыкмыйчы, синең кайгың булганда теге миңа авыр, бүтәннәргә дә авыр булсын әле дип башкаларны рәнҗетмичә генә. Һәм нәрсәкәдер теге һаман сайын елап, үзеңне борчып, синең үзеңнең якыннарыңны борчып. Бер нәрсә белән дә тәэсир итә алмаган моментларда борчылып утырудан мәгънә юк. Аның ниндидер әле бер фәнни аңлатмасы да бар, мин хәзер әйтә алмыйм. Менә мәсәлән, яңгыр ява икән, без аны үзгәртә алмыйбыз. Көздән соң кыш килә икән, без аңа беренче тәэсир итә алмыйбыз, ул барыбер киләчәк ул. Менә шундый вакытларда әйтелә торган сүз ул. Тәэсир итә алмыйсың икән, син елап утырудан мәгънә юк. Тынычлан. Тынычлан, ничек бар шулай кабул ит. Синең мәсәлгә каршы тагын бер мәсәл, беркем миңа әни кычкырып укый. Гәҗитме китаптанмы инде авылда корылык җиткән икән, яңгыр сырыйлар икән. Яңгыр сырыйлар, җыелалар да укыйлар име. Бер малай зонтик күтәреп чыккан. Шуның белән вакыйга бетте. Мәйтәм, "Әйе, дәвамы нәрсә?" ди, мин әнигә әйтә. "Зонтик күтәреп чыккан", әни әйтә. Соң әйтәм, "Шуннан нәрсә?" "Ну, уйлап бетер инде үзең" ди. Аннан соң гына миңа барып җитте, димәк, күпме кеше укыган һәм укыганның шуңга ашасына ышанып бетмәгән. Бары тик бу малай гына сораганнан соң киләсенә ышанып зонтигын күтәреп чыккан. Өмет, ышаныч. Шуннан да күп очракта нәкъ ышаныч алып чыга. Әйе. Ышаныч саклап кала. Әйе. Менә ышаныч дигәннән, синең инде төп ышанычың, төп өметең улың турында сүз куертасы килә, сөйләшәсе килә хәзер. Ничек бүген Нариманның хәлләре? Улым 19 яшь. Институтта 2нче курста укыйбыз, Лилия. Аннан соң үзе спорт белән шөгыльләнә торган спортзалда дип әйтик инде. Администраторым эшкә керде, җәй буена эшләде. Хәзер ял көннәрендә генә эшли, чөнки уку белән уку башланды. Кызык инде, күзәтүе кызык, ират булды бит инде бу хәзер. "Эй, син аны нинди горурлык белән миңа акча кайтып бирүен күрсәң. Алырга да кулым бармы, әйме? Менә ул бит аны шундый нык иртән сәгать 6-да чыгып китә. Ничәшәр сменаны алып, төнге сәгать 12-дә кайта. Кайта да юынып йокларга ята да иртәнге 6-дан чыгып, тагын чыгып китә торып, әйме? Баланың шуның кадәрле нык тырышып алган акчасы, бер яктан караганда, мин аны алмаска да мөмкинмен. Икенче яктан караганда, ул шуңа өйрәнеп үсергә тиеш. Ул акча эшләгән икән, ул ират кеше гаиләдә. Һәм ул тәэмин итүче хисе булырга тиеш ират баланың эчендә. Әлбәттә, мин аның акчасына мохтаҗ түгел. Ләкин мин аны алып куйдым. Улым, син минем горурлыгым, син.
молодец дедім де, ақшаны алып қойдым. Анарсын оңайсызданып қана келіп енді. Әне мына біз достар білән жиылып алырға, меңа әзгіні ақша бере алмассың ма екен деп. Бердім анарсын әзірәді. Міне шулай болырға тиіш деп ойлаймын мен. Оланы керден ол бітірейін ділелие. Алып қайтып беруі нәрсе тұра сенаның айтәлі. Менің олым бет ол. Енді Құдайым, міне қазір елдегі шушы вазгияттан шығып айтам, шуның қадірлі бала. Бигірек қадірлі бет. Әне кіші үшін бигіректі. Үзек үзілі, міне бұл Ижевскийда болған қаллеріні көрейм. Аңыншы Қозанда мәктепте болған фажигайымы. Қазір міне бұл шушы мобилизациялар. Аллах тағалекейім сабырлық берсін әне кішілерге де, әти кішілерге де, балаларға да. Бір-бірі бізге бекінік тірек болырға керек вақытта яшейбіз бүгін күнде. Кішіден пішірақ ізлеп отыра тұрған түгіл, кішіден кемшілік ізлеп отыра тұрған түгіл, мүмкін кәдер моральны да, бұлай да ярдәм етішіп, біргелешіп яшей тұрған шырда яшейбіз бүгін күнде. Мұнда нендедір сызылды мұнда теге, сен зор кіші, мен бәләкей кіші, сенде үш бала, менде мұндай yok. Біз міне шошындай ауырлықлар келгенде болса да аңларға тиішбіз, біз бүтінімізде кішілер. Һәм біздің бүтініміздің де балаларымыз бар. Бүтініміздің де яшейсі келе, һәм яшатасы келе. Қол сілтәсі яқын достыларым, ояқ алды тұрмасы дейіп, шатылансалар дұшманларың болмасы дейіп, үмітін үссе туғанларым, ол біздінікі түгелі дейіп, сүйген кішін кетсе ұлтташ көңілі дейіп, бар күшінді жүйіп тұрып бас, бір еғалып тұрғаны еғалмас, алыға отыла біргілі келмей жерге яз. Siz mene әне кіші боларақ, қазір оңлайсыз бітінде ұлғыз зор. Бірекей Нариман түгел, гастрольда, сәхне артларында иқлап өскен Нариман түгел. Аның бүгін ижат білән шүғыленесі келемі нәрсәғым мен Нариманның нинди қызықсынулары бар бүгін. Ифақ шығап білән Илсия Бәдірдиновадан туған малай ижаттан шетке кете алмас инде ол. Жоқ енді, сейіррәк енді Лилия. Сейір енді әлбәтті, бүтін планеті кішісі. Бүттіге Илфақны яқшы білген кіші боларақ, оның малайы иттіріп қабыл етіп, мен аның көп кіна сәйірліклеріне елмайып қына қарайым ентегі. Мен аны өзгәртіп болмай шағым білем. Анарда туылсынша сөз ереге. Әйт мен айтам сен. Нендедір теге әне білен малай боларақ түгіл. Достларша сөйлеші біз аның білен. Ират. Өтелі зор, кәвдәсі де зор. Қайбір вақытта теге бала шағалығы қабынып кетеді, егіріп түріп келіп үстіме секіре, әне сәлем деп, мәдәм олым сен өтірәсің мені бірәр күнні. Ол теге өзінің гәудәсі зор екенін, ират екенін қабыл етіп тә бітір алмайдыр кебек. Чөнки мұнда әлінендейдір теге бәлекей шайтан, бәлекей малай қалған ішіндегі. Шул әйбір шиға, һәм ол бүтін ижат кішісіне де хас әйбір. Ижат кішісі бек теге жиддиленіп кете екен, оның ижаты өләдір деп ойлаймын мен. Бүтін ақылы болырға тиіш түгел енді ол ижат кішісі. Анарға мүмкіншілік берсәң, ол теге финансларда көп болса, ол әлі нәрселер ішлері едір деп ойлаймын мен. О, бұл мен айтам, олым әлде ақшаң жоқ әлі деймін де. Шылай деп айтасың ба? Чөнки мен мәселен видеолар түсіруге қошам, онда нендейдір менің ижатқа қоғылған әйбірлер іштерге қошам да, и ол меңа алып келе, әйда бұл айтабыз. Бар әлі мен айтам, зорға кетті бұл, телефонны қоям да түшірем өзім гіне. Сұрға кетті ба? Оларға от қойырға керек, әйда таң атқанда мында шығабыз, міне бұлай мында бұсын қоябыз, мында бірсі бұлай
бик зурдан теге глобальный кубарып уйлый торган яши шундый әле. Яшь шундый яшьлек максимализм дип атала бит. Исән булсын Лилия. Кем булсын, исән булсыннар. Сез инде менә уйлыйсызмы, тиздән аның да бит инде үз гаиләсе барлыкка киләчәк. Булсын иде Инде инде. хатын сорыйсыз Худайдан улыгызга. Яхшы хат үзе ярата торган булсын. Мин ашый торган түгел. Нариманны ярата торган хатын булсын. Әле ул кызык бит әле теге яшьләр хәзер үзләренчә кабул итәләр бер көнне кайткандар. Әни ди, менә бүтән милләт вәкиле булса, мәсәлән, минем хатым ди. Улым, мин әйтәм, хатым булгач әйбәт инде, малай булмасын. Уже әйбәт. Сез әзер андый борылышларга. Башка милләт вәкиле булган. Мәсәлән, минем үземнең төркемдә генә дә күп милләт вәкилләре. Алар бер-берсе белән бик яхшы мөгамәләдә. Төрле диннәрдә булган очракта да, һәм гаиләләрендә дә төрле милләт кешеләре бар, әйме бергә яши торган. Ни эшләтәсең, Лилия? Минем теләк белән генә түгел бит әле, ул бит әле мәхәббәт дигән әйбер бар. Әгәр дә берәр көннән Нариман менә үлеп яратам, но ләкин ул татар түгел дип кайта икән, нәрсә дим инде мин анарга, Лилия? Яратмады бит алмыйсыз. Юк, яратмады дип әйтеп булмый. Сез аны берничектә тыймыйсыз, аның ирегеннән. Юк. Тыймыйм, ниндидер бер һәр бер нәрсәнең дә шиге була. Ул бит инде хәзер теге ират, зур иратка әйләнеп бара торган. Мин яшерен батырын түгел, кайбер вакытта өйдә сөйләшкәндә, теге урамда җегетләр белән сөйләшкәндә, сөйләшә торган сүзләре чыгып китә. Минем син нишисең ул? Син кем белән сөйләшәсең ул дип. Яни ярар инде нормально общались дип тотына алганнарсың теге. Син бит инде нормальный бит, мин нормальный. Һәр бер нәрсәнең дә шиге була. Минем белән сөйләшүне, менә мондый телдә сөйләшүеңне норма дип кабул итә башласаң, син башка өлкәннәр белән дә шулай сөйләшә башлаячаксың. Син үз акылыңдамысың син? Мин мәсәлән нормаль ул теге ниндидер теге текә сүзләр, ниндидер сүгенү сүзләре минем хезмәттә, минем иҗатта һәм башкасында дип әйтгәндә, иҗат кешеләре арасында. Ул менә моннан. Ул бүтән кешедә дә бар, Лилия. Иҗат кешесендә генә түгел, чыга торган әйбер. Ләкин аның өлкәннәргә карата бүтән төрле хөрмәт дигән әйбер булырга тиеш. Нормага кермәсен дим. Аңладым. Көзге каршысына басамын да, әнкәй, синең белән сөйләшәм. Шул ук күзләр, шул ук җыерчыклар, еллар үткән, мин дә үзгәргән. Әнкәй, син хәтерлисең микән? Хәтерлисең, күзләр яшьләнә. Әйтеп аткан идем кызуланып, өйрәтмә син мине яшәргә. Менә ни, ул көн килеп җитте. Миңа бүген нәкъ шул сүзләрне күзләремә карап улым әйтте. Белсәң иде ничек түзгәнне. Әнкәй, бәгырем, әгәр булдыра алсаң, кичер мине тиле казанына. Илсия апа, менә бүген татар эстрадасы ныклы адымнар белән ниндер прогресска барса да, әйме, бик еш күренә кабатлаулар. Кабатлаулар, башлана ул күлмәк, тышкы кыяфәттә, йөз, макияж, иреннәр, күзләр, кашлар, һәм иң кызганычы ул килеп керә иҗатка да. Җырларга, аранжировкаларга. Сезнең моңа карашыгыз ничек? Мин менә күз уңында тотып әйткән беренче образ, хәтта сезне кабатлаучылар бар. Ничек карыйсыз? Күп без аларны күрә торабыз. Күрәбез, елмаябыз. Мин кабатлаган түгел бит, мине кабатлаган дим дә. Елмаеп куям да, битте шуның белән Лилия. Булды шундый моментлар. Мәсәлән, тәңгәл килгән вакытларда бар. Мин күлмәкне ясап битерәм име? Инде менә хәзер фотосессиялар булырга дигән вакытта гына икенче коллегам мәсәлән шушынарга бик нык ошаган күлмәк белән кадыр чыгыш ясаганын куя, һәм ул күлмәк минем киелмичә кала. Үземне җиңә алмыйм. Кирәкми миңа алай. Каядыр нигәдер банкетларда бик сирәк кенә киеп куярга мөмкин, ул күлмәк бар бит инде, ул арзан түгел, ул күлмәк ясалган өчен инде.
Менә шуны кабатлаган бит бу диюләре матур түгел күңелгә. Миңа алай кирәкми. Ул бит инде менә мода тенденцияларына да ярып кабатлыйм әле дип түгел, менә хәзер менә бу в тренде. Алай да булырга да мөмкин. Шундыйрак стиль булырга мөмкин. Алай да булырга мөмкин. Барыбер дә сез аны калдырмыйсыз. Андай образларны. Юк. Безнең рынок шундый бәләкәй йөри торган. Нәрсә инде монда менә Татарстан, Башкортстан, Оренбург, Сибир яклары, мәсәлән, шушы Рәсәй җырчыларыныкы кебек зур киң рынок түгел. Безнең бәләкәй генә бит. Җырчылар шундый күп. Без әлдә шунда шыпыр-шыпыр килеп ятабыз инде малай. Нәрсәкәдер эшләргә тырышкан булабыз, яңалык күрсәтергә тырышкан булабыз, әйме? Артистларның күплеге, тамашачыларның әзлеге шунарга китерә, кабатлаулар башлана. Аннан соң Специалистлар җитмәве, шушы дизайнерлар менә 1-2-3 бетте. 2 республиканың эстрадасын киендерә торган кеше 1-2-3. Һәрбер җырчының үзенең стилисты булырга тиеш. Мәсәлән, бу инде теге идеаль яктан карасак, ничек булырга тиеш. Үзенең командасы булырга тиеш, анарга гына эшли торган. Бездә кызганычка каршы ул мөмкин түгел. Шушы аранжировщик ул бүтәннәргә дә ясый, әлбәттә шашлыклар китә. Шушы дизайнер, шушы визажист, һәм башкасы. Шушы фотограф дип әйтик инде. Китте, бүтән эстрадага бер кеше эшләгәч, әлбәттә кабатлаулар булырга мөмкин. Аннан соң тагын бер тенденция бар, менә безнең интернет заманасы, телевизорлар заманасы, без күрәбез Рәсәй артистларын һәм шуны ук таләп итәбез татар артистларыннан. Кемнең күпме акча эшләгәне безне кызыксындырмый. Билет бәяләре якын куешлы түгел. Бүген көннә мәсәлән татар эстрадасы 500 тәңкә, 600 тәңкә, 700 тәңкә булса инде бит район үзәкләрендә дип алыйк инде. Шул ук Мәскәү җырчыларының билетлары 5000-нән башлана. Иң артта рәтләр. Зур теге алдагы ложалар, анда VIP урыннарына күз алдына китерергә дә куркыныч. Шундый билетлар белән эшләгән. Алар киләләр. 45 минут концерт куярга мөмкиннәр. Күлмәкне бөтенләй алыштырмаска мөмкиннәр. Хәтта шул ук киеп килгән киеме белән дә сәхнәгә чыгыш ясарга да мөмкиннәр. Аларны әзгенән башкачарак кабул итә. Бездә татар эстрадасы әзгенән башкачарак кабул ителә. Син күлмәгеңне алыштырмасаң, күп иттереп, күлмәң ялтыравыклы да булмаса тагын аның өстенә, ниндидер шоу да булмаса, син татар җырчысы булмыйсың. Татар җырчыларына таләпләр бик күп. Менә шул таләпләрне ниндидер җимерү, стереотипларны җимерү теләге бүген бармы сездә? Сезнең бит инде шактый үткән юлыгыз иҗат өлкәсендә. Әгәр дә булай, кара. Мәсәлән, минем күңелем нәрсә таләп итә? Квартирниклар, ниндидер, гел тере инструментлар белән, бик җайлы аяк киемнәре, бик җайлы кием белән утырып, бәләкәй генә аудиториягә эшләп, менә нык ихласлы сөйләшеп, ниндидер, шансон җырлар җырлап. Минем малаемны кем ашата? Мин ул музыкантларга нәрсә түлим дә, ул бит аларның да гаиләсе бар, алар бит бушка эшләргә тиеш түгелләр. Ул квартирникка мәсәлән мин анда 15 кеше, 20 кеше килә икән. Алар күпме акча түләләр, мин музыкантларны ничек ашатам да, мин үземне һәм үземнең малаемны ничек тәэмин итәм? Менә шуннан да чыга торган әйбер бит әле ул. Мин мәсәлән бүген көндә анда теге үзем генә нык каты теләгән иҗат белән, менә шул теге кроссовкалар, ниләр белән, рок белән, бездә менталитет дигән әйбер дә бар, әз генә. Халыкның мәнфәгате дигән әйбер бар. Бу яхшы да түгел, начар да түгел. Бу шушылай, бу факт һәм моны кабул итәргә кирәк. Базар кагыйдәләре дигән әйбер барыбер яши. Ниндидер теге Европада бик яхшы бара торган юнәлешләр мәсәлән, безнең татар тамашачысыннан бөтенләй кабул ителмәскә мөмкин. Һәм бу нормаль күренеш. Шулай булырга тиеш. Маңа үзенең фикере бар, менә анарга менә шушылай кирәк. Бу начар түгел. Анда тотыналар теге, менә бар бит инде бездә белгечләр. Менә эстраданы бузып бетерделәр, менә халык сарык менә барып утыралар, нәрсә. Ой, Лилия, шуны сүз әйтергә ярыймы инде? Ничек халык сарык булсын? Ул бит инде 1-2 белгеч акыллы булып, меңләгән тамашачы тиле булырга мөмкин түгел. Без бит аларны көчләп китермибез, алар үзләре киләләр. Һәм мин үземнең миңа йөри торган халыкны тиле дип әйтмәсем. Хәзер бөтенләй башка темага кайтам.
Илсия апа, сіз бүгін шибәр, сіз бүгін перспективалы, сіз мына топ касса аша ките тұрған деп әйтеген дейме? Бұл ұйыштырушылар сөзінен қарағанда бәлки артистқа әзгіне шоптап өтмейдер. Нормально ките. Кассадан ките тұрған артист, алар бірнеше өгіне. Сіз бек шибәр хатын қыз. Сіз бит әлі үзігізде хатын қыз булара, хатын қыз бәхтіне нұқта қоймағансыздар. Менә шул шәхси темаға да сұрауны берәсі келе. Бүгін йөрәгез күтәме кімді де болса, мәхәббәт белән Бу сулаймы? хәзер кыска гына әйттереп сораганда, синең сөйәркәң бармы? Нишләп сөйәркә? Йөрәктә терәк булырлык, күңелгә терәк булырлык, киләчәктә тормыш сукмаган бергә үтердәй кеше гомумән бармы планда көтәсезме сез аны, или әллә инде сез моны ничектер икенче планга куйдыгызмы? Лилия, мен болай дип уйлыйм. Кемгә кирәк елына 200 көн өйдә кунмый торган хатын? Кайсыгызга кирәк? Минем үсеп беткән малайым бар. Квартираларым, машиналарым бар минем, Аллага шөкер. Но мен кайтмыйм өйгә. Бу кайтмыйм, минем профессиям шундый. Әзгенә кайсыгызга кирәк шундый хатын? Бер кемгә дә кирәк Лилия. Ул беләсеңме, нинди көчле кеше булырга тиеш, каршыга чыгып әйтә торган. Моторым туктыйсың, синең малайыңны ашатам. Туктыйсың, битте. Әле бусы бер як әйме, әле бу теге матди яктан тәэмин итү турында сүз бара. Әле бит ул аның өстенә яңадан күпме сүз ишетәсең. Ой, бер җырчыга өйләнде инде. Бу безнең халыкның менталитеты. Әйе. Менә теге матур гына әйтеп укытып йөри торган укытучы, ул бүтән нәрсә бит. Ләкин шушы ук, мәсәлән, башка профессия кешесе ул бик түбән нәрсәләр эшләргә дә мөмкин. Аларныкы күренми. Җырчы ничек инде начар инде. Минем ике республикада йокламаган иратым калмады инде. Мин хәзер шуның хәтле кайышландым, мин хәзер сүз дә әйтмим. Әйтәләр дә, син шуның белән йөрисең икән. О, мәйдәм аның белән бик күптән йөрдем инде. Аннан соң да 1000 кеше белән йөрдем инде мин. Сез мәйдәм әзгенә читтәнрәк эзләгез, монда калмады. Мен йөрмәгәннәре. Менә шушы сүзләрне күтәрә торган һәм дөресме, дөрес түгелме, теге зурлап күпертеп сөйли торган сүзләрдән соң кайсы ират нинди көчле кеше булырга тиеш? Юк, алай түгел дип, мине хатынлыкка алырлык. Мен калса Илсия апа, сез иратларга әзгенә менә урысчалатып әйткәндә предвзятое отношение да, чөнки иратларның да төрлесе була. Мен бәлки миңа гына очрамаганнардыр. Баралар арасында аларның өйләнгәннәре буа бурлык бик күп. Сөйәркә әйтеп тотырга. Күпмедер вакытка мен беләм инде аны телевизорда менә булай күрсәтеп әйтергә, "О, бакара, менә моны белән җоклыйм мин" дип әйтергә. Лилия, менә син хатын кыз буларак хәзер мине аңлыйсыңмы? Менә син үзең шулай берне кабул итә аласыңмы? Шуның өчен әйтәләр теге артистлар инде алар йөриләр инде, артистлар көн сайын бүтән шәһәрдә бүтәннәр белән гүләйтеп йөриләр инде. Юк. Әйтәм бит, башка профессияныкылар күренми. Ул бик итәгатьле профессиядә эшләргә мөмкин. Һәм һәр көнне берәрсе белән йөрергә мөмкин. Анарга уйламыйсың да, ул күренми дә. Минем йокларга вакытым да юк, Лилия. Кем көтеп тора мине? Мин барам, гостиницада кунам, икенче көнне торам да, юнырга өлгерсәң өлгерәсең, өлгермәсәң мин торып чыгам икенче шәһәргә. Беләсеңме син, теге кемгәдер дәлилләп утырасым килми менә. Юк. Минем йөри торган кешем дә юк. Мин шундый итәгатьле, тәртипле менә утырып торам әле дип әйтәсем килми. Юк, миндә кеше, миндә хатын кыз. Ләкин бүген көндә теге менә кырт кисеп, әйе, минем шушындай кешем бар дип әйтә алмыйм. Бәлки бу сезнең үзегездән торадыр, Илсия апа. Бәлки әлегедә баягы сез артык көчледер. Шулай уйламыйсызмы? Но миңа алай теге аякларын тибеп чыгы инде миңа кияүгә дип чакырган кеше дә юк бит әле монда. Бәлки сез менә болай уйлыйм дип тораны башта. Юк, мин менә болай уйлыйм әле дип әйтеп утырган. Ничек әйтим мин, миңа алай дип әйткән кеше дә юк. Болай теге минем өчен борчылырга кирәк түгел, бардан нормально. Мин үземнекен үзем эшләрмен. Колак тишеге ябылмасын өчен айга бер тапкыр булса да алка киергә кирәк. Бу тапшыру дәвамында мин сезгә бик күп сораулар бирдем. Булды инде катлаулыраклары да, булды гадиләре дә. Хәзер менә Илсия апа, сез үзегез теләгән сорауны миңа бирәсез дә, мин сезгә сезнең кебек ачык итеп, гадел итеп җавап бирергә тырышам. Чын дөресен. Та-да-да-да. Та-да-да-да, мәйе. Та-да-да-да. Күңелең белән интервью аласы килмәгән, бөтенләй үк өнә бетермәгән
Кешеләр белән интервью вакытында үзең ничек хис итәсең? Интервью аласы килмәгән кешеләргә мин интервьюга бармыйм. Мин үземне бик бәхетле кеше дип саныйм. Ләкин мин бу интервьюга гына калмый, без бит әле теге режиссер, постановщик буларак та эшлибез, име, оештыручы буларак концертларда да ярдәм ит. Ләкин мин үземнең теге эшкә ниндидер өйрәмәмне басып, мин бара идем, үземне атлап чыгып, үземнең иҗатымны атлап чыгып, үземнең нидер хисләремне, принципларымны икенчерәк планга күчереп, менә соңгы сезонда мин аңладым, моңардан бер нинди дә яхшы әйбер килеп чыкмаячак. Әгәр дә син менә үзеңне үзең хыянат итеп барасың икән, һәм ничек кенә авыр булса да, матдиягә кызык булсаган очракта да мин хәзер алай эшләмим. Менә бу синең бүтән дәрәҗәгә күчүеңне аңлата, Лилия. Бәлки шулайдыр. Чынлап та шулай, син эгоистлыгым. Юк, бүтән дәрәҗәдә акыл белән үзеңнең төпле фикерең белән хәл итә торган дәрәҗәгә күчүеңне исбат итә торган әйбердер дип уйлыйм мин. Шулай дип тынычландырып куйыйм. Сез алай дигәнсез, шундай акыллы, бүгенге көндә шибәр хатын-кыз миңа шулай дип җавап кайтаргач, мин моның чыннан да шулайдыр дип. Бик акыллы да түгел, бик яшь та, бик шибәр дә түгел инде Лилия. Ничек кенә булмасын ярар. Матур сөйләштек. Әйе, күңелле сөйләштек. Бик зур рәхмәт сезгә. Яратам мин акыллырак сорау биргән кешеләрне. Теге нинди йолдызнама астында тудың да бүген иртән нәрсә ашадың дигән сораулар гына түгел, әз генә төплерәк сорауларга сөйләшеп утырдык. Рәхәт. Тапшыруың озын гомерле булсын. Рәхмәт. Исән булыйк. Шундый матур. Рәхмәт. Сез дә Илсия апа һәр вакыт шундый матур булыгыз, име? Һәм менә шулай хатын-кыз бит әле ул ресурста торырга тиеш, име? Үзен-үзе матур итеп башкаларны уңай энергетика килер өчен үзең дә бит әле шулай тулып, күңелең яктылык белән тулып торыр өчен ким дигәндә йокы туйганчы йокларга, теләгән берәр әйбереңне ашарга, теләгән берәр урыныңа барып, име, тышкы кыяфәтеңне матурлап кайтырга кирәк. Шуңа күрә менә безнең Зәйтүн, бу бары тик хатын-кызлар өчен генә салон, хатын-кызлар территориясе, бу гади генә салон түгел. Шуңа күрә без сезне вакытыгыз булгач, Сабан туйлардан соң мин сезгә бик киңәш итәм барып кайтырга һәм үзегезгә әз генә шундый күңелне матурлап, җанны матурлап, рәхәтләнеп, сихәт алып кайтырга. Матурлык салоны бу нәрсә бу? Бу хатын-кызлар территориясе, бу матурлык салоны гына түгел. Ишәтәләр мин анда. Менә баргач нәрсә сорыйсыз, шуны эшләтерләр, иманым камил. Шуңа күрә сез барып кайтыгыз әле. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм тапшыруны йомгаклап инде мин һәр вакыт үземнең кунагыма 3 сорау бирәм. Сез бүген яши алмый, менә шуңардан башка яши алмый дип әйтә торган, менә шул минем өчен тормышта иң кыйммәтле дип әйтә торган 3 момент. Ул нәрсә? Кешеләр. Монда улым да кергән, туганнарым да кергән. Мин бик куркам ялгызлыктан. Яратмыйм, күз алдыма да китерә алмыйм. Миңа кешеләр кирәк. Туймыйсыз сез, име? Менә гастрольдә йөреп, концерт графиклары эшләп. Юк, миңа гел кешеләр кирәк. Икенчесе, миңа ихлас кешеләр кирәк. Бик ихласлык җитми торган чорда яшибез нишәптер. Мин кирәк булган өчен генә елмайганнары түгел, чынлап та мине күргә шат булганнар өчен елмайган кешеләр белән аралашасы килә. Шундый. Нәрсә дип әйтим икән тагын? Нәрсәдән башка яши алмыйм мин? Белмим әле. Җырларда башка үзегезнең. Юк, мин ризыктан башка ризыктан башка яши алмыймдыр дип уйлыйм. Гадирәк әйберләргә күчегән. Нормальный кеше сыйфатына кергән әле хәзер. Теге ишеп йөрмичә генә. Ходаем ризыктан аермасын, Лилия. Кешеләрдән аермасын, сәламәтлектән аермасын, ризыктан аермасын. Теге бәләкәй чакта әби утыра иде булай. Пышын сөйләшеп шунда, "И Ходаем, сәламәтлек бир." Икле, ни бетмәгән нәрсә булдысың. Хәзер үзем иртән торам да, әбиләр кебек Ходаем. Сәламәтлектән аерма, Ходаем, сәламәтлектән аерма. Матур йөрим түгелме? Әллә акыл килә, әллә картлык килә, әкрен-генә, әллә икесе бергә җитәкләшеп, нәрсәдер килә Лилия. Һәм бүгенге көндә Илсия Бәдретдинова нәрсә бәхетле итә, нәрсә турында хыяллана? Мин бик бәхетле. Мин бүтән булганыма канәгатьмен, Лилия. Менә бүген бар, мин шуңа канәгатьмен. Чөнки менә бу теге югалтулардан соң, ниндидер бер тормышта килгән четерекле моментлардан соң,
шушындый дәрәҗәгә күчәсең, бөтен булганның да кадерен белеп яшәргә өйрәнәсең. Мин бик бәхетле, бик канәгать, миңа артык кирәк түгел. Бик зур рәхмәт Илсия апа бүгенге әңгәмә өчен. Алда Алла бирсә, шулай ук тулы заллар көтсен иде, очрашып торсак иде, концертлар белән, тамашачы белән, барлык булган менә хәзер көткән җавапларыгыз үзегезгә уңай җаваплар килсен иде. Ышаныч сезне шатландыра торган барлык авырлыклар да вакытлыча гына булып үтеп китсен иде дә. Амин. Барлык хыялларыгыз чынлашсын иде дип ихластан теләп, бүгенгә без сезнең белән саубуллашабыз. Рәхмәт Лилия, булыскың матур. Рәхмәт сезгә. Бүген бездә кунакта сез яраткан артист, Татарстанның ат казанган артисты Илсия Бәдретдинова булды. Ә сез сөйләшергә кирәк тапшыруын карадыгыз. Мин исә кабат-кабатланып сезгә шул ук сүзләрне әйтәсем килә. Кешене аңлар, таныр, тыйымлар өчен, яратыр өчен аның белән сөйләшергә кирәк. Бер-берегез белән аралашып, яратып һәм бәхетле булып яшәгез. Исән-имин булыгыз. Киләсе атнада күрешербез.